MTV. Selam dostlar. Yazның иң матур чагына җиттек. Алмагачлар чәчәк ата майның 15ләрендә дип җырланам әле. Тирә-юн чәчәккә күмелә. Яшеллеккә төренә барган шундый чор кеше тормышында соңгы кыңгырау кебек матур вакыйга белән бәйле. 11 ел буе белем биргән мәктәп, укытучылар, классташлар. Бу атнаның иң популяр җырлары хит парадында үз урыннарын алган җырчыларыбызның кыңгыраулы мәктәп еллары ничегрәк үткән икән. Алда безне атнаның иң яхшы 15 җыры һәм йолдызларыбызның күңел түрендә сакланган хатирәләре көтә. Аларны сезнең белән мин, Гүзәл Зиядинова барлармын. Киттек. Иң популяр җырлар исемлеген бу атнада Иркә ачып җибәрә. Соңгы кыңгырау авылда зур бер бәйрәм итеп үтә иде дип искә ала җырчы. Алысы кечесе сабан туйга җыелган кебек мәктәп янын урап ала иде. Бәйрәмгә бер көн кала кызлар белән тау итәкләреннән аллы-гөлле чәчәкләр җыеп төшә идек. Чәчкә тагыла торган тасмалар башкалардан аерылып торсын өчен, аны башта түгәрәкләп төреп, соңыннан калын китаплар арасына куеп, дулкын сыман формага китерә идем дип тәмләп сөйләде җырчы. Хәзер хит парадыбызда премьера. Иркәнең яраланган ике аккош дип исемләнгән җырына төшерелгән клипны иң беренчеләрдән булып сез күрәчәксез дуслар. Küpler arasından izledin, Janğa ting yarımını görmedin. Yıllar aşa, köpürler aşa, Tabılasыбызны bilmedin. Sen de yaşagensin yaradmışa, Min de yaşagenmin sevmişa. Gider edik miken bu dünyadan, Məxəbət barlığın bilmişə. Biz birgə də indi bulalımabız, Ayrımda bula almabız. Yaralanğan iki akqış bulub, Yazmış yerlarında qalğan biz. Kişilər bit öz yazmışın taba, Бәхет тудырырга кавышып, бәхеткәме әллә әрнүләргә дучар булдык инде табышып. Син дә яшәгәнсең ярадымыйча, Мин дә яшәгәнмен сөймичә. Китәр идек микән бу дөньядан, Мәхәббәт барлыгын белмичә. Без бергә дә yerlarında kalgan biz. Yaratmagan bilen yaşau gazap, Ökünüşlü ütken her günüm. Parlı yaşavlarda duyalamagan, Bәхетләрдә яшим мин бүген. Син дә яшәгәнсең ярадымыйча, Мин дә яшәгәнмен сөймичә. Китәр идек микән бу дөньядан, Мәхәббәт барлыгын белмичә. Без бергә дә инде буламабыз, Аерымда була алмабыз. Яраланган ике аккош булып, Язмыш
kalganbız, yazmış yarlarında kalganbız. Хит парадыбызның 14-нче баскычында урын алган җырчыбыз соңгы кыңгырауда артык хисләнеп утырырлык булмады ди. Мәктәп тәмамларга бары 1 елы гына калгач, Казанга күченеп килеп, 2нче мәктәпкә укырга керә Ландыш Нигъмәтҗанова. Шуңа да соңгы кыңгырау ул кадәр дулкынландырмады. Үтте дә китте ди җырчы. Без дә вакыт сузып тормыйк. Ландышның бер атна җырын хәзер үк тыңлабызык. Дөресен генә әйткәндә, мәктәптә ул кадәр баш бәреп укымадым. Әмма соңгы кыңгырау вакытында күз яшьләрен агыздым дип сөйләде безгә Айгөл Рахимова. Бер генә көнгә булса да мәктәпкә кайтыр идем. Әмма бары бер көнгә генә. Күпкә кирәкми ди җырчы кызыбыз. Кичкенәдән үк бар көчен музыка, җыр сәнгатенә юнәлткән Айгөлнең чын ярату җыры бу атнада 13нче урында. Бакчасында сөйгәннәргә генә урын бар. Алар өчен гөлләр чәчәк ата.
alır deyip көңіл şatlana. Şın yaratı bilen yangan kişi şiit bakşadan güler izlemi. Yaratkanlar her şey birge bulsun, ayrılganlar şanlı özgeli. Şın mehabat kile tek bir tapkır, vakıtlarının beri kadirin. Yaratkanlar aytsin süyüsüzün, min yaratam sine kadirli. Şın yaratı bilen yangan kişi şiit bakşadan gürler izlemi. Yaratkanlar her şey birge bulsun, ayrılganlar şanlı özgeli. Bu atнаның ең популяр жырлары рейтингында 12-ші орынны Алсу Әбілханова белән Филүс Кахиров дуэты алды. Соңгы кыңгырау тантанасы булмады бездә диялар бер тавыштан. Икесе дә 9-нчы сыйныфны тәмамлаганнан соң музыка училищесына юл тота. Шулай да Алсу соңгысы булмаса да беренче кыңгырауны яхшы хәтерлим дип шаккаттырмасынмы? Бар мәктәп алдында линейкада җыр башкарган икән ул көнне кызчык. Филүс исә кечкенәдән үк җыр моңа гашыйк булса да, мәктәптә башка фәннәрдән дә 4-5-леләрдән түбән билге алмаган. Смотряны, малай, дип укытты мине, әтияни дип көлә, алтын тавышлар тистыбыз. Сәхнәгә үзләрен чакырыйк әле. Бөтен нәрсә сине хәтерләтә дип моңланыр алар. Tağlar atsa tağları, kişiler jitse kişin sağışlı. Nişletirge dostlar, nişletirge dostlar, yürekteki aşı sağışını. Bütün нәрсә сине хәтерләтә. Синсіз хатирәләр юк хәзер. Üzülüp сөйсәң йолдыз кебек сүнми икән, мәңгелек ут икән ул хәтер. Kişin sağışlı, nişletirge dostlar, nişletirge dostlar, yürekteki aşı sağışını. Nişletirge dostlar, nişletirge dostlar, yürekteki aşı sağışını. Хит-парадта чираттагы урынны яулаган Рамил Әйметдинов тормышында да соңгы кыңгырау дигән истәлекле вакыйга булмаган. 9-нчы сыйныфтан соң училищега юл тоткан егет. Мәктәпне тизрәк тәмамлыйсы килә иде дип искә ала ул елларны. Мәктәп елларында барлык чараларда җырлап йөргәнгә, укытучылар яхшы гына ташламалар да ясый иде. Шуңа да бик рәхмәтле аларга дип чын дөресен сөйләде җырчыбыз. Без дә сиңа чын дөресен әйтәбез, Рамил. 11-нче урын синеке бу атнада. Ay ay canım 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 köklerde tüngü köklerde. Ay ay canım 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 üzüme bu sin üzüme. Birge dostlar jırlayız, alkışlar. Oy nurlar sihirli, sanoqsuz sirleri,
Yetmesine elleksem Hoy kıtılı ikili Kütem senin yelmende Yüreğim tepip dibe Şıgaya balıklardan Nur sibe bar jirgede Şiteceklerden jirgemde Meder bebel kuklerge Var bir üzümne keytim kütküre Kulak! Ay canım küklerde Tıngı küklerde Ay canım üzüme Bu sin üzüme Birge dostlar! Bilim alu ene bilen kıyuk azıdı xalıq məqələ. İsigizgə tüşürügüz əli. 11 yıl devamında tırmaşa okuğandan soң қолыңа аттестат алу нинди зур шатлык иде бит. Әмінә Динара Рахимова өчен аттестат алу мәктәп буенча класстан класска йөгереп йөрү белән истә калган. Ник дисезме? Тапшыруга ук аттестатларын класслары белән бергә югалтканнар икән. Соңыннан тапканнар әлбәттә, укытучылары җыеп алып куйгандый. Ярый, безнең хит-парадта аттестат тикшермиләр. Безнең эш ләззәтләнеп клиплар карау. Әйдә, Динара, алдагы берничә минут синең хозурыңда хыял дип аталаның җыры. Киләчәкнең ишекләр ябык, белмисең кайчан булыр ачык. Нәрсә язылган бу тормышта, санарак белерсең ашыкма. Авырлыклар булса да уза, дөньялар шулай гына бара. Яңгырлар узгач кояш чыга, җылытып хыялны яктырта. Ышануың бетсә дә Татар музыкаль телевидениесе. Таныш йөзләр, якты төсләр, бөтен татар эстрадасы. Һәрбер телевизорда, ТВ кабель челтәрләрендә һәм TMTV online.ru сайтында. TMTV, бөтен татар эстрадасы. Халыкара татар җыры эстрада фестивале 8нче тапкыр Мәскәүдә. Иң-иңнәр бер сәхнәдә. Зур гала-концерт 11 ноябрь Дәүләт Кремль сарае. Без мәктәпне тәмамлаганда укытучылар рәхәтләнеп җиңел сулап куйгандыр. Күпме изаладык бит без аларны дип искә төшерә Ришат Фазлы Әхмәтов.
Укытучы урындыгына кнопкалар кую дисеңме? Класс ичинде кара тушу дисеңме? Ул билгелер куела торган журнал ниләр генә күрмәде инде дип хатирәләргә бирелә җырчы. Шулай итеп 11 ел буе мөгаллимнәрне интектереп укыдык та, мәктәптән чыгып та киттек. Түзгәннәренә рәхмәт инде ди эстрадыбызның иң эчкерсез бер катлы җырчыларыбызның берсе. Ришат, укытучыларга булган рәхмәтеңне хәзер җырың белән кайтарырсың. Әйләнә дөнья җырың белән син бу атнада 9нчы урынны яуладың. Yarada güldüren, yılatıp da ölgüren. Eğlene dünya eğlene, bizni de eğlendiren. Eğlene dünya eğlene, tut taptına kalmasın. Eğlenip birinin tügül, eğlendire salmasın. Eğlene dünya eğlene, tut taptına kalmasın. Eğlenip birinin tügül, eğlendire salmasın. Eğlendiripler salmasın, balganına tüzerlik. Başkaylar yelgende de, keller kalsın gülerlik. Eğlene dünya eğlene, tut tapkına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendirip salmasın. Eğlene dünya eğlene, tut tapkına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendirip salmasın. Хит парадның 8нче баскычына да менеп җиттек. Ә биредә Гүзәл Уразова урын алган. Соңгы кыңгырау мәктәп каршында зур линейка үткәрелү, соңыннан класста әти-әниләр белән җыелышып, табын кырып отыру, табигатькә чыгып күңел ачу белән истә калган ди җырчы. Төрле чараларда катнашу, дәрес әзерләү бөтен вакытны алса да, мәктәп тормышы сагындыра хәзер дип моңсулап куйды ул. Сагышларга бирелмик әле дуслар. Җырчыбызга бу позицияне тапшырыйк та, йөрәгемнең ачкычлары җырын тыңлабызык. Sandığaçta barın tapmay, dallarga uyaqırmay. Məhəbbət ulu qabınırğa, rüksətə sıraptırmay. Yüreğimə, yüreğimə sin özün kilip girdin. Günlərimni suyun ağzına kırdın. Yüreğimə, yüreğimə sin özün kilip girdin. Günlərimni suyun ağzına kırdın. Qayan tapdın aşk ışıların, yüreğimnin türünə. İkə birgə düşünük biz, məhəbbətin sirrinə. Yüreğimə, yüreğimə sin özün kilip girdin. Günlərimni suyun ağzına kırdın. Хит парадның чираттагы баскычында урын алган җырчыбыз да 9нчы сыйныфны тәмамлауга сәнгать дөньясына юл ала. Шуңа да мәктәптәге соңгы кыңгырауны күрә алмадым ди яшь җырчыбыз. Шулай да белем алу белән бәйле иң кызыклы, иң матур хатирәләрен Алина Әхмәтшина Алабуганың мәдәният һәм сәнгать көллияте белән бәйли. Менә әлеге уку йортын тәмамлаганда көлдек тә, йыладык та, шатландык та ди ул. Алинаның "Эх алмасы" җырын тыңлап, без дә кәефләрне күтәреп алыйк әле.
Yazlar jitse olmağaşım törüne ok şeşekke Yazlar jitse olmağaşım törüne ok şeşekke Ortak suyu ilsin biznin bäxitli kileşekke Ortak suyu ilsin biznin bäxitli kileşekke olmasa olmaları balgana olmasa olmaları balgana Gümrülükке süydüm seni yanlarımda qalgana Gümrülükke süydüm seni yanlarımda qalgana olmasa olmaları balgana olmasa olmaları balgana Gümrülükke süydüm seni yanlarımda qalgana Gümrülükke süydüm canım yanlarımda qalgana Işların olsa senin olma köbektu gerek Bit ışların olsa senin olma köbektu gerek Yüreğime aşıp girdin buldun mellek kubelek Yüreğime aşıp girdin buldun mellek kubelek olmasa olmaları balgana olmasa olmaları balgana Gümrülükke süydüm seni yanlarımda qalgana Gümrülükke süydüm canım yanlarımda qalgana Seni kötüp bağırkayım kerirmen közlerime Seni kötüp bağırkayım kerirmen közlerime Suyu utları qabazdın sen benim yüreğimde Suyu utların qabazdın sen benim yüreğimde olmasa olmaları balgana olmasa olmaları balgana Gümrülükke süydüm seni yanlarımda qalgana Gümrülükke süydüm seni yanlarımda qalgana Bizge әлегенә кушылган тамашачылар, siz музыкаль коймак хит парадын карыйсыз. Biz 6-нчы баскычка килеп җиттек. Әлеге урын иясе Ленар Яшин мәктәптә соңгы кыңгырауда барысын да шаккаттырган. Бөтен мәктәп каршында беренче тапкыр рэп укыган ул. Исләре китте, әмма ошаттылар дип елмая ул. Я Ленар, хәзер безнең сәхнәгә дә рәхим ит. Күзләр яна дип җырлар ул хәзер. Anan gözleri yana, bulganda yanlarında Ol giteri bastay sinen жылы kışaklarında Anan gözleri yana, hem kirek tügel verni Barı saklasam bıyığına bəxti gedirni Anan gözleri yana, anan gözleri yana Anan gözleri yana Anan gözleri yana Һәм йокысы каша, үлеп ярата Сине көндә шаша, бүләйтен канатлар шулар белән эчә Арагызда булыр давыллар һәм әлбәттә җилләр Бергә булсагыз гына мәхәббәтегә җиңәр Булыр авыр сүзләр, аларның күбесе ялган Ышаныгыз бер-берегезгә генә язмыш йөрәк Сайламаган Аның күзләре яна Anan gözleri yana, hem kirek tügel verni Barı saklasam bıyığını bəxti gedirni Шулай итеп, хит парадның беренче бишлегенә дә килеп җиттек. Бу баскычны яулаган Илмира Нәгыймова зур бер вокал конкурсында катнашу сәбәпле соңгы кыңгырауда була алмаган. Әмма әле дә еш кына төшемә мәктәп классташлар керә. Төшемдә әле дә мәктәптә укыйм мин дип көлә җырчы. Реаль тормышта да классташлары белән еш аралаша икән ул. Ә хәзер Илмираның үзен тыңлап узыйк. Бәхет гөлләрем дип җырлар ул безгә. Бәхет бүләк иттең гаилә безгә Улыбыз бар туды кызыбыз Әй Ходаем бәгырьләрем өчен Мең рәхмәт сиңа укыйбыз Мең рәхмәт сиңа укыйбыз Яратабыз сезне сабыйларым Бәгырьләрнең татлы җимешләре Көндә сезгә көндә Bari bäxtli, күндә сезгә
köyünden Kileşikte olu tireginsiz Koşak jeyip sizge min kilem Koşak jeyip sizge min kilem Yaratabız sizni sobaylarım Bəğirlərinin tatlı jimişləri Günde sizge günde dua kılan bulğız siz Barı bəxtli Günde sizge günde dua kılan bulğız siz Barı bəxtli Хит парадның шираттағы 4-нче урынын яулаган Илмира Сөлейманова соңгы кыңгырау тантанасы мәктәп еллары турында мактанып сөйләрлек күңелле истәлекләре белән бүлешә алмады. Зур тантаналы линейка гади генә үтте ди җырчы. Аның каравы, мәктәптә шул кадәр яхшы, көчле укытучылар белән бирде безгә ди ул. Форсаттан файдаланып, Чаллының элеккеге 16-нчы мәктәбе укытучыларына да кайнар сәлам юллый һәм барыбызга да әллә син, әллә мин җырын бүләк итә. Сиңа инде ят шикелле Кочаклап якынга Белмим битеңне Йөрәктән айырасы булгач Көзге яңгыр юа Исмеңне Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан Эче язмыш безне айырасы булгач Нигә соң, нигә без кавышкан Эче язмыш безне айырасы булгач Нигә соң, нигә без кавышкан Ашы күзләрнең дә җилләре тынмады Безнең мәхәббәтнең дәвамы булмады Күктән инде хәзер болытлар таралды Безнең йөрәкләр яралы Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан Әйтче язмыш безне айырасы булгач Нигә соң, нигә без кавышкан Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан Әйтче язмыш безне айырасы булгач Нигә соң, нигә без кавышкан Ниһаят, музыкаль коймак хит парадының лидерлар эшлеген ачыклар чак җитте. Бу атнаның 3-нче урыны иясе Рамил Галимҗанов. Мәктәп еллары бик күңелле үтте. Классташлар белән дә бик дус булдык. Әмма мәктәпне тизрәк тамамлыйсы килү, соңгы кыңгырауны шатланып көтеп алулар истә калган ди җырчы. Без дә хәзер җырчыбызны озак көттермик. Түзмичә булмый җыры белән аны бирегә чакырыйк. Ялгышлар була, юллар гел бұрма Тигіз акмый һәр чакта йылга Сукмактан узан, юлларда тузан Сыкрап йылы йөрәк шул заман Түзмичә булмый, кемнәр сыналмый Сынауларсыз бу, тормыш бармый Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен Аңлап ныгырый, әле яшимен Йөрәк аралар, һәрбер яралар Төзәлмәс бит яшәргеләләр Күзләрдән китмей, сүзләрем җитмей Йөрәккәем нишләргә белмәй Түзмичә булмый, кемнәр сыналмый Сынауларсыз бу, тормыш бармый Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен
чыгыш ясаячак җырчыларыбызның да соңгы кыңгырау мәктәп еллары турында кызыклы хатирәләре саклана. Айрат Сафин өчен соңгы кыңгырау классташлары белән башта Мәскәү елгасында теплоходта, соңыннан Кремль тирәсендә йөрүләре белән истәлекле. Ә менә Радик Яруллин мәктәп елларында һәр вакыт төрле кичәләрдә музыкаль бизәлеш өчен җавап биргән, укучыларга дискотекалар оештырган. Нәкъ менә шул вакытта аңа диджей Радик дигән кушамат тагылып та калган. Каршы алыгыз, хит парадның көмешен алган дуэт хәзер сезнең каршыгызда чыгыш ясаячак. Ике йөрәк дип аталаларның җыры. Bir-birine sirli күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләрен җилкенедере, әше сүзләре. Үстимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Сөзімға барайын. Сұққан едім бір чибіркі сізлерге. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалы, иртәнге таңнар атуы. Бір-біріне сирле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендере, әше сүзләре. Үстимәсен пар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Ихтибар, барча тамашачылар мәхәббәтен яулап, хит парадның абсолют лидеры исеменә бу атнада Хәмдүнә апа Тимергалиева лайык булды. Сугыштан соңгы чыр балалары өчен соңгы кыңгырау ул кадәр тантаналы, шатлыклы үтте микән ул. Гомумән булды микән соң ул дип аптырашта калды Хәмдүнә апа. Югары сыйныфларына 20 километр ераклыктагы район үзәгенә йөреп укырга туры килде. Атна тәмамлануга дәресләрдән соң авылга хуҗалык эшләрендә булышырга ашыга идек без. Алай күңел ачулар артык эләкмәде дип сөйләде мөхтәрәм җырчыбыз. Хәмдүнә апа, сезнең кебек легендар җырчы каршында без баш иябез. Хит парадның алтын орнын халык сезгә тапшыра. Ялгызларга дөнья йөген тартты. Ялгыз яшәү түгел бик җиңел. Барлы булып гомре буе ялгыз. Яшәүчеләр җирдә ваз түгел. Алтын балда кию бәхет бик. Сине алар кеше булмаса, Худай язган язмышларны аңла. Синең өчен яши алмасам.
Шулай итеп, бу атнаның иң популяр җырларын барлап та чыктык. Киләсе атнада әлбәттә хит-парадта җырлар үзгәрәчәк. Кайберләре төшеп калып, яңалары урын алачак. Ничек кенә булмасын, хит-парад язмышын, кадерле тамашачылар, сез хәл итәсез. Ә хәзергә без сау булашып торыйк. Яңа очрашуларга кадәр сагынып торыгыз.